Dostum sinede minen köbek. Of yüreğim diysengme. Biz olarga kelgende Yevvet abi yurt karşındагы Amşanik'ta Umarta kurtların kışka hazırlap yeriydi. Bu yıl Allah'a şükür kız yolu keldi. Bütün işlerini yerine jetkir başkarıga yaxşı buldu diye Umartaşı. Пока biz проверять контрольныйларны. Вот көрдіңізме? Вот мында расплод китедер неге сентябрь нақтығына октябрьге кашлары кышка баралар. Минимум калдырам 25 килограмм на зимовку. Yevvet abi institut tamamlап армияда хезмәт итеп кайтканнан соң гомер буе авыл хуҗалыгы тармагында эшли. Нәкъ менә шул чорда ул умартачылык белән шөгыльләнә башлый да инде. Һәр ел постараюсь, чтобы бер семьяга, бер фляга производственный балаларга калганнары үзләренә калдыралар нәрсәгә на питание. Әлбәттә берничә дистә оя умарта кортларын бер ялгызыңна карап бетерә алмыйсың. Бал аерганда аңа хатыны Фәрих апа да булша. Кияүгә чыкканда умартачы хатыны булырмы дигән уй башыма да килмәгән иде дип көлә ул. Һәм моннан 50 ел элек кияүгә чыгу көннәрендә искә төшерә. Егетләр бик күп йөриләр. Одноклассникларым да, старшылар да йөриләр. Ну инде бабай клубка кирип килә иде дә бар да янымнан качып китә иделәр. Берсе дә килергә дә куркайды яныма. Бабай нәрсә белән мине алды. Үзенең яхшы ничек әтием ул однолюб. Вот әтием әтәйди, вот әтием минеке бик ни башлы кеше иде, мудр иде әти бик. 2021 елда Юнушлар гаиләсе өлкәнең үрнәк татар гаиләсе бәйгесендә катнашып җиңү яулаган иде. Шунда алар үзләренең тату яшәү серләре белән уртаклашты. Мин бер мәртәбәдә җәвәттә сүзеннән чыкмадым. Сабыр булырга кирәк. Рамис, сабыр булырга кирәк. Иң әтәләр сабырлыкта бар да ни дип. Мин бер кашында каршы килмәдем. Biz bir-birimizni hürmet edip durduk. Sabırlık gerek. Sabırlık buldu. Sabır ben indi üzümden правилам aldım. 1 секунд подстоял, 1 секунд, 2 секунд. Так, все скипело, остыло. И ondan sonra indi normal выходишь. Şunlara göre bir-birine gerek уступать terga. Birin söyləyəndə birinə tıgnap turga gerek. Fərix апа белән Yevvet abi 2 бала үстергәннәр. Рамил белән Азат икесе дә ошучылар. Бүген әби бабай 5 аныкларын хезмәт белән тәрбияләүгә зур игътибар бирә. Улларымның куллары алтын, аныклар да шулай булсын иде ди Yevvet ага. Балаларымны, оныкларымны, особенно улларымны әниләре әйтәйди, нигә эшләтәсең әле эштән кемдә курканы юк. Эш только украшает килешне. И Adam balasının urunasına bastıra. Onuklарыма эшләп öğrettim. Эшләргә постоянно китерәйдем yanıma. Давай шуны эшлик, давай бусын эшлик, бабакай, бусын. Никогда без отказа эшләделәр. Молодцы. Эш воспитать тек адам баласын. Умарталар кара белән бергә Yevvet абыйның тагын бер шөгыле бар. Ул бик сирәк була торган ял вакытларында кулына гармун ала. Бала чакта гармунда уйнарга аны күршеләр Фәрит абый сөйрәтә. Постоянно мин керәйдем аларга. Кереп, пирот иделне уйнадык. Аннан шахтерны уйнадык. Ара бире тига гына шулай өйрәнеп киттем. Алардан Фәрит абыга рәхмәт. Школга йөргән вакытта Җават бездә бик авторитетный иде. Ул Красносельскта эшләде. Берче Волгада киләйди, без саламнар көтәйдик. Зур кишне. Бездән да әлдә тәйдиләр. Ленин дип кличка да бергәннәр Җават абыга. Ленин бабай килә. Без көн буе басып көтеп тора идек. Ул киләйди Волгада. Саламнар йөгереп килеп Волганы капшы Җават ошында авторитетны. Без үскәндә барабыз да. Тик Җават абыса күтәрелергә кирәк. Гармун дигәннән Yevvet абыйның балачак дусты, авылдашы Абдулла абыйга да гармун җаны сабый чактан ук кагылган. Бүген ул дустында кунакта. Әтием гармонист иде. 10 яшьтән өйрәндем. Әтием алды Казан, однорядный Казан бар иде. Гармуннары. Шунарда алдым әти, давай өйрән. Мин елап өйрәнә идем. Мин көне-төне яратайым. Урамнан узганны күрсәм, гармун уйнаган. Мин чыгып каршылап, елап калайым артылар. Шул чиге яратам гармунда уйнарга. Шунда әйтеп узарга кирәктер, Украинада хәрби операция башлангач, Абдулла ага пенсиясын җыеп 100 мең сум акчасын җиңү фондына тапшырган. Ул вакытта электрический генератор алдылар. Сирәк кенә очрашканда 2 дус сәгатьләр буе гармунда уйнап, җырлап та утыра алалар.
Фәриха апа белән Явет абый яшәүнең ямен, тормышның тәмен белеп яши торганнардан. Алар гади мунча керүне дә тәнне юып чыгу өчен генә түгел, җан рәхәте итә беләләр. Утын ягабыз. Утыннар, Аллага шөкер, барысында особенно ароматизированные үләннәр принимаем. Перед используем парной, обязательно используем мед, бал. Ничек итеп? Обмазываем все тело абсолютно. И на полку садишься на полку, и все, вот это мед, который намазал, все пропитывается абсолютно. Һәркем бал белән чәйләр чыбатны сайын мунча кергәндә тәнгә бал сөртеп яшәгәнгәдер инде. Фәриха апа белән Явет абыйның телләре тәмле, рухи халәтләре дә саф һәм матур. Ульян өлкәсеннән Рамис Сафин, Әхмәт Дәрисов, Татарлар.